Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Республика халкы фатирларда эссе булуга зарлана. Жылылык сезонында булган проблемалар турында хакимият йортында сөйләделәр. Җәүлеләргә юл бирмәгән өчен штраф күләме 2500 сумга кадәр күтәрелде. Юл йөрү кагыйдәләрендәге яңалыклар турында Чаллының баш автоинспекторы аңлатма бирде. Чаллы зоопаркында йырткыч кошларны кулга ияләштергәннәр. Ат спорт мәктәбендә нинди үзгәрешләр көтелә? Татарстан халкы фатирларда эссе булуга зарлана. Республикада жылыту сезоны башлангач, һава торышы да сөендерә. Шуңа да карамастан квитанцияләрдә жылылык өчен түләргә туры киләчәк. Бүген әлеге проблеманы республиканың хакимият йортында узган брифингта карадылар. Сорауларга төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министры урынбасары Алексей Фролов җавап бирде. Вроде бы и на улице тепло, и перетоп возникает в многоквартирных жилых домах. Люди вынуждены форточки открывать, окна открывать для того, чтобы комфортно себя чувствовать в квартирах. Тут как бы она палка о двух концах. Если не запускать отопление, то возникает очень много вопросов, связанных с жалобами. Әгәр җылы бирүне туктатсак, өлкән яшьтәгеләр тарафыннан аеруча күп зарлану киләчәк дип белгечләр. Шуңа күрә турбалар суынмаячак. Әгәр идарә итүче оешмаларга карата җитди шикаят белдерүчләр булса, торак инспекциясенә хәбәр итәргә кирәк. Штрафлар күләме арту, ярминкә урыннарын күчерү һәм башкалар турында шәһәрнең баш автоинспекторы сөйләде. Ради Кадиков узып баручы елның 9 аена нәтиҗә ясады. 20 октябрьдә юл йөрү кагыйдәләренә үзгәрешләр гамәлгә керә. Җәяүлегә юл бирмәгән өчен штраф күләме 2500 сумга кадәр артачак. Бүген исә юл бирмәгән машина йөртүчеләр 1500 сум гына түли. Этот штраф тоже, я думаю, что первое время будет воспринят как возмущение. Будут говорить, что обдирает. Ну, обдирает кого обдирает? Тот, кто действительно нарушает правила, не пропускает пешеходов, то есть подвергает пешехода опасности. Социаль шелтерләрдә закондагы тагын бер үзгәреш хакында фикер алышалар. Административ регламентта ЮХИДИ инспекторларын камерага төшерергә ярый дигән пунктны алганнар. Әмма бу инспектор янында камера кабызырга ярамый дигән сүз түгел. Наверное, инспектор, который остановил нарушителя, вот и к нему инспектор идет представиться, там товарищ такой водитель, инспектор там Иванов, вот, а тот ему сразу камеру, вот, ну представьте, вы на что рассчитывает этот водитель на самом деле? Ярминкә урыннарының транспорт хәрәкәт итә торган проспектларда урнашуына да игътибар иттеләр. Узган елларда гына Галиәскәр Камал бульварында ярминкә вакытында машина тиешсез урыннан юл аша чыгучы баланы бәрдерде. То есть мы тоже запретить там исполнительной власти не можем там проводить ярмарки. Согласно федеральному закону о безопасности дорожного движения, вводить ограничения на дорогах общего пользования. Госавтоинспекции или УВД, сотрудники МВД имеют в случаях стихийных бедствий, каких-то катаклизмах. Хәзер авыл хуҗалыгы ярминкәләренең урынын күчерү турындагы сорауны ЮХИДИ инспекторлары башкарма комитет белгечләре белән хәл итәргә тели. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Полиция хезмәткәрләре 1 тоннадан артык законсыз тотылган балыкны кулланудан алган. 1200 килограмм яңа тотылган, тузланган, туңдырылган корбан балыгы, җәен, сазан, ак амур һәм башка төрле балык Чаллы, Зәй, Әлмәт һәм Самарда яшәүчеләр өчен каралган булган. Полиция хезмәткәрләре браконьерларның 2 катерын 10 километрга якын шилтәрне дә кулланудан ала. Гаеплеләр Зәйдән. Хәзер законсыз рәвештә биологик чыганакларны аулау матдәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Чаллы зоопаркында йырткыч кошларны кулга ияләштергәннәр. Тренерлар каршыга белән эшләнелгән трюкларны масса күләм чараларда күрсәтергә әзерләнәләр. Әлегә номерлар гади, әмма аларны әзерләү өчен атналар киткән. Моннан тыш, Тулпар ат мәктәбендә яшәүче хайваннар саны да арткан. Болан балалары туган. Яшьләр элек атта йөрүнең төрле стильләрен өйрәнгән, күптән түгел генә бурычлары катлауланган, номерларга йырткыч кошлар белән трюкларда өстәгәннәр. Зоопаркта алар өчәү тора бара номерлар тагы да катлаулырак булачак ди тренер. Делаем представления, шоу-программы на сабантуях, то есть на праздниках, на Майдане, на ипподроме. Вот сейчас в последнее время еще начали заниматься с птицами, с хищными. И они тоже у нас выступают. Планируем в будущем соколов и орлов тоже потихоньку добавлять. Быел зоопаркта яшәүчеләр саны арткан, 2 болан баласы дөньяга килгән. Аккышларда җылыякка очмаган, алар өчен шарлавык һәм күл ясаганнар. Мэр города бирде безгә задание
зоопаркка шақты жеткірге бой бірлеріне. Біз тырышамыз, әр жылыны, біз оламыз, сол шақты көпіні көтере оламыз. Ортын көтерсен, тәгіріп түсірге морсын. Киләчәктә зоопаркта яшәүчеләр һәм экскурсиягә килүчеләр өчен дә уңай шартлар тудыру өстендә эшләячәкләр. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүгінгі республика қырларындағы шекер шегіндерінің 79% жиып алынған. Әр гектардан орташа 403 центнердан ортық оңыш шыған. Бозған елғыдан 46 центнерға көбірек. Шығыштыру үшін көрші Башқұртыстанда шекер шегіндерінің оңышы гектарынан 306 центнер. Тоқай районының төп шегіндер үстіруші Кама агрофирмасында ise бүгінгі барлық майданның 92% жиып алынған деп хабар етті бізге телефоннан баш агроном Менталип Ғалиев. Şekender başı bütünüsü 3500 hektarda. Bugünkü günde alıngan, şunun 3500 hektar alıngan. 400 hektarla bakabara, 400 hektarından. Kapakratı var, yana böyle bakabara, birinci orunda. Хауа тұрышы бұзыла Татарстан гидрометеорология һәм әйләнә тирә мөхитне күзәтү идарәсе фаразлауы буенча төнлә һәм көндез туман көтелә. Күз күреме 500 метрдан артмаячак. Шуңа да юлларда игътибарлы булырга кирәк. Аеруча узып киткәндә, каршы якка чыкканда сак хәрәкәтләнү зарур. Юл транспорт хәрәкәтләренең күбесе алда барган транспорт белән килеп чыга. Шуңа күрә туман вакытында дистанцияны саклап, тизлекне кинәт тормозга басмыйча әкренләп киметергә киңәш ителә. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе матбугат хезмәте хәбәр итә. Бүгенге нашлар юлларда сак булыгыз. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Ждете 21 октября? И правильно делаете! Новые цены в новом центре. Например, холодильник за 9 999, а диван всего за 7 777. Только 2 дня, 21 и 22 октября. Корпорация «Центр». Все как для своих. Торговый центр «Алтынай».